Кара, Зөлфәт, күп кеше иреккә омтыла, байлык аша ирек килә дип уйлый. Байлык ирек бирәме ул кешегә? Юк, әлбәттә. Чөнки син күбрәк байлык тотлаган саен бит үзеңнең байлыгың өчен курка башлыйсың, куркып яши башлыйсың. Шуңа күрә ул ирек бирми. Ник кеше омтыласың алайса? Бөтен кешенең бай буласы килә. Омтылырга кирәк инде, бай булгач бит без бит ияләнгән шундый теге матур роликлар карарга, матур урыннар, диңгез, пляж, пальма буенда йөрүче кешеләрне карап ияләнгән һәм анда барыр өчен акча кирәк. Шуның белән без теге буталабыз кебек. Аннары өйләр, зур-зур өйләр. Ну ярар, зур өең булды ди, ул ди байлык булып. Әле бит аны бит газын түләргә кирәк, утын түләргә кирәк. Шуңа күрә зур өйгә дә кызыкмаска кирәк. Син кызыгасыңмы байлыкка? Зур өйгә кызыкмыйм. Менә әле үзем салган өйне дә нигә мондый ук зур итеп салганмын икән дип уйлап йөри идем. Хәзер инде 2 бала булганнан соң, икенче баланы да кайтканнан соң, Аллага шөкер, мондый зур булган икән, качырга урыннарым, үземнең урыннарым бар дип сөйнәм. Зур гына өй инде синең. Аңа түләргә күп туры киләме? Хайран, ойлап минем шутлаганым санаганым юк, күпме газга киткәнен, ләкин мин өйне җылытып бетердем. Ул инде теге технология буенча салынгач, җылылык югалмый, шуңа күрә бик күп ягылмый. Сиңа менә акчаны каян табасың соң син? Син ниндирәк кеше,аймы, уртачамы, кемәкче хәйрчеме? Бармы соң план кебрән инде? Ничәдер 1000 акча эшләгән кеше урта, ничәдер 1000, мин белмим, әйтә алмыйм алай. Син үзеңне менә күпме эшлисең айга? Кайдан эшлисең ул акчаны? Син гомумән кайда эшлисең соң? Мин эшлим телевидениедә, ТВ каналында, аннан тыш, әлбәттә инде аның белән генә яшәп булмый, аннан тыш юбилейлар, банкетлар, туйлар һәм башка шуның ише күңел ачу чараларында, мәҗлесләрендә катнашып эшләштергәли. Акча яратасыңмы? Акчаның исен дип әйтик. Мин аны яратырга кирәк әлбәттә, ләкин шамасын белеп. Шамасын белеп? Әлбәттә. Синең инде теге котырып, бай буласың килмәйди, чит илләрдә, иң зур машиналарда. Юк, мин андый кыйммәтле машиналарга да кызыкмыйм, кыйммәтле киемнәргә дә кызыкмыйм. Мин бер кием алам да шуны тузганчы киям. Инде бүгенге көндә акча эшләвем менә шул эшләгән акчаны өйгә кертеп бару, ул инде үзеңнең өеңдә комфорт булдыруга тотылса, киләчәктә инде планнар нинди дә булса бер база туплап, ниндидер сумма туплап, шул сумма, шул күчемсез милек ул башкамы, шул сиңа инде акча китерә башларга тиеш. Менә шул турыда уйларга кирәк. Акча туплау гына түгел. Карчыгың ниндирәк кеше акча ягыннан? Мен аны әйтмәс идем, бик комсыз кеше дип. Әзрәк миңа да калдыра.